23 июль бақшашылар күні. Хәзерге шартларда бақша тұту ұтышлымы? Жейні шәһәрдән шитте өткәрүчеләрне бүген нәрсәләр борчый. Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм қунаклар, кагыйдәне барыгызда диярлегендә белә. Килешмәсәгез кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет белгесе. Бақшашылар күне дибез. Фатавына бақшашы кем ул? Һөнәрме ул, хоббиме ул? Бүген менә әлеге төшенчәгә ниндирәк мәгънә салырга була икән? Бақшашы менә илләр белән илләрне чагыштырганда, бақшашы бездә тамагын туйдыручы. Ул бездә менә әлеге соңгы вакытларда гына бақшаны ничектер ял итү урынына, ничектер шул максатта файдалана башладылар. Элек ул менә кибеттә булмаган әйберләрне үстереп, үзенең гаиләңне еллык продуктлар белән, азык-төлек белән тәэмин итү чарасы юлы иде. Минем өчен бакчада эшләү ул ял. Акыл хезмәтеннән соң үзеңне ял иттерү башка төрле хезмәт белән. Кемнәрне бакчашы дип санарга мөмкин синеңчә? Алар бакчачылар, мин үзем кем күп белә? Нинди шүпкә, нинди нәрсәне ничек үстерәсен кешегә өйрәтә, менә алар бакчачы. Нишәсе икән? Бакчасы булган һәр кеше дә бакчачы була аламы? Ничек Бакчачы була балайын, әгәр дә шуның белән генә яшәсә, шуның бөтен тормышын багышласа, әлбәттә ул теләгә каршы, кырмыска каршы нәрсә сибәргә икәнне белә. Һәрбер чәчәкне, һәрбер җимеш агачының кайчан, ничек җимеш биргән, кайсы кирәкмәгән ботакларын кайсы вакытта кисәргә икәнен белсә, менә шул бөтен моментларны белсә, ул димәк ныклы бакчачы. Һәм күпләр әле хәзер бигрәк тә шәһәрдә яшәүчеләр бакчага күчеп яшәүне кулайрак күрә башлады кебек. Менә мин ошенчә уйлыйсыз, чыннан да шундый тенденция күзәтеләме ул? Күбрәк хәзер барыбер бакчага үстенлек бирә башладылармы? Ансаңлаша шәхси йортларда торышларны алмыйбыз без. Нәкъ менә җәй көне хәзер бигрәк тә шитилләрне узган ел яптылар әле күбрәк бакчага тартыла башладылар дип әйтеп буламы? Теге елны пандемия вакытында күп кеше бакчага тартыла башлады. Бөтен җирләр ябык, бакчада алар шулай ук ял итәләр дә, шулай ук җимешләр дә үстерәләр. Күп кеше бакчага тартыла башлады. Гомумән яшьләр, күбесе яшьләр сатып алалар бакчалар, тора башлыйлар яшьләр. Ләкин монда аңларга кирәк. Менә Фатав әйтте, кемдер тамагын туйдырырга дип, үстерергә дип, ләкин бездә менә бакчага баргач, игътибар иткәнем бар, кешеләр ике өлешкә бүленә. Бер өлеш әйтә, бакчаны тыртырга кирәк, үз җимешеңне ашыйсың, үзеңнең бакчаңнан үсеп алган әйберне ашау ул кадерле дип. Икенче яктагылар инде нәрсәгә кирәк ул, синең шул ук юлга күбрәк китә, утыртуга акчаң күбрәк китә, син бу бакчага акчаны күбрәк тыгасың, аннан алган шул ук мәсәлән кибеттән син аны 2 тапкыр 300-ракка аласың икән. Менә бу фикерне килешәсезме диләр? Алмаз, менә син дөрес әйттең, кешеләр ике төрлегә бүленә. Кемдер бакчада казынырга ярата, кемдер яратмый. Менә бакчада казынучылар, алар ничектер асылына төшенгән кешеләр дип әйтим. Менә безне юктан бар итүче Аллаһ Тәгалә хәтта Коръәндә Рахман сүрәсенең 10-нчы, 11-нче, 12-нче аятларында җир турында әйтеп китә. 55-нче Сүрәнең 10-нчы аятында ул инде мин сезгә җирне йомшак иттем, сез аны эшкәртегез дип әйтә. 11-нче аятында инде ул җиләк җимешләр, анда финик пальмалары турында әйтеп китә, йөземнәр турында әйтә, менә аларның бөтенсен сихәте турында әйтә. Һәм инде 12-нче аятта ул инде бөртеклеләр турында әйтә. Аллаһ Тәгалә безгә шушы җирчелек, бакчачылыкны әмер иткән икән, димәк без аннан чынлап та рухи ләззәт ала алабыз. Без аны хәтта гыйбадәт кеде әверелдерә алабыз. Мәсәлән, үземә килгәндә, менә бер атна булса да ял көннәрдә кулымны җиргә тыгып анда нәрсәдер эшләмәсәм, менә минем ичем пуша башлый, сару кайный башлый, менә миңа калса җир ул кешегә энергия бирә. Әле аның синең уңышың үсә башлагач, җитешә башлагач, чәчәк аткач, ул инде син яшьләр тартыла микән? Бу аңлашыла, электән мәсәлән сезгә балачактан сеңдерелгән икән. Әмма шәһәр яшьләре бакчага йөри микән? Ничек уйлыйсыз? Аларга кирәкме бу? Шул ук гаджетларда утыручылар, алар уйларга мөмкин бит нәрсә өчен кирәкме бу бакча дип. Менә шул шәһәр кешеләренә кирәкме бүген бакча? Ничек уйлыйсыз, Гөлзәрә? Бүгенге көндә статистика мәгълүматларына карасак, Татарстан Республикасында 950-дән артык бакчачылык һәм яшелчәчелек ширкәтләре теркәлгән. Аларда 381 меңнән артык бакча участоклары эшләп килә.
Шул вакытта шәһәрдә яшәүче кешеләрнең 3/1 өлеше бүгенге көндә үз бакча участокларын булдырган, шунда шөгыльләнәләр. Менә мин икесе белән дә теге килешәм. Әйе, ике фикер белән дә килешәм. Беренчедән, ул бакчачылыкны уйлап карасак, ул бит инде иң клаш алган еллар мөгаен булгандыр 85-90 еллар. Икътисадның теге артка киткән вакыты, азык-төлек җитмәгән вакыт, менә кеше үзенә яшелчәләр утыртып, яшелчәләрне консервалап, әйбәт кышка билгеле бер күләмдә запас тупласын дип, яшелчә, җиләк-җимеш үстерсен дип, бирелде ул җирләр. Күп очракта бушка бирелде. Әйбәт. Аннан соң инде законлар эштә без аны теге рәсми эштә терки башладык. Шуңа күрә бу икътисадка да бәйләнгән. Әгәр дә икътисад яхшырып китсә инде, күп кеше ул бакча урынын ял итү урынына әйләндерергә тырыша. Чөнки үзегез әйткәнчә, менә җиләк-җимешкә дә бәя төшә ул вакытта әйбәт, аны кибеттән сатып алу җиңелрәк була. Анда газон чәчеп, манда теге үлән чәчеп, маннан чәчәкләр үстереп, үзенчә хозурлана. Шуңа күрә менә бу икътисадның ничек үсеш алганына да бәйле дип уйлыйм мин. Җирне бушка дип әйттегез, Алмаз, бүген хәл ничегрәк? Бакча сатып алу һәркемнең кесәсеннән килә торган эшме? Бәяләр күпме һәм нинди максатларны күз алдында тотып сатып алалар әлеге бакчаларны? Әлбәттә, бакчаны белеп алырга кирәк. Бәяләр алар уйный базарда. Менә бүген уртача нинди бәягә бакча территориясы? Бакчаларның бәяләре алан соталарына карап башлана. Ну, где-то 600 меңнән башлап. Ләкин менә кыш көне мин карадым, өйрәндем, язга таба бәяләр 2 тапкыр арзанрак иде. Ул кайсы районда суга якынмы, еракмы, урманга якын, еракмы, шәһәрдән еракмы, якынмы, газификация бармы, электр үткәрелгәнме? Анда әле председательнең нинди холыклы булуы да зур роль уйный, чөнки сине председатель ишетмәсә, тыңламаса, теге әйләнтә тирәңдә җүнле кеше булмаса, анда тоже авыррак. Нинди максатларны күз алдында тотып сатып алалар? Нәрсә өчен ул? Күңел ачу өчен кемдер бит әле сатып алып, аны арендага тапшыра, ял итү урыннары әзерли менә шул ук бакчадан. Әллә шул ук һаманда әле ниндидер уңыш алу өчен сатып алучылар да күпме? Менә гаиләдә 2 кеше бит минимум, ир белән хатын. Аның берсе утыртучы, икенчесе су сибүче, ял итүче барыбер. Аның беренче аты булмый, без төрлеләр. Без менә үзебездә, үз йортыбызда яшибез, үземне алсам, мисал иттереп. Без үз йортыбызда яшибез, ләкин без быел менә бакчада алдык. Су буенда, чөнки безнең йортыбыз шәһәр тирәли, без квартирада яши алмыйбыз. Без алдык тагын бакча. Чөнки анда су якын, анда мунчасы йорты бар, ул отапливается, кыш көне газ бөтенсе кертелгән. Ләкин безгә су җитми иде. Менә без алдык аны су янында кемгәдер су кирәк. Әйе. Мине шуган нинди проблемалар бар? Барысы да алда гөл түгел бит инде. Бакча алдыңда рәхәтләнеп, җәй көне шунда гына яттым түгел. Менә бакчада бүген кешеләр нинди проблемалар белән чыгыша? Нинди каршылыклар бар? Беренче проблема башлана. Идән чыгып китүгә рейсовый автобуслардан. Һәрбер бакчага рейсовый автобуслар йөрми. Шуннан йөрсә дә, менә мәсәлән, безнең Питрәч районы, Арышхазда авылында безнең бакча, безгә автобус йөри икән 80 сум аның бәясе. Пенсионер хатынга 80 сум барырга, кайтырга 160 сум, әле оныгын алса, оныгына да тагын 80 сум, дигәндә 320 сум була. Аңга шуңа күрә без бик тә теләр идек ниндидер льготалар кертергә. Но Аллага шөкер, безгә әле автобуслар йөри, бакчалар бар, кайда автобуслар да йөрми. Аларга автобусларны йөртергә. Автобус белән күпмедер дәрәҗәдә барып, бара, тагын җәяү бара, электричкаларга утыралар, шулай итеп баралар, алар берничә пересадка белән. Икенче проблема безнең кәрәзле элемтә һәм интернет. Ул безнең иң зур проблема. Теге елны пандемия башлангач, һәрбер кеше китте удаленкага, бакчага килделәр, торалар, балалар мәктәптә укыйлар. Шунда гына торыр идек. Юк бездә интернет, юк бездә элемтә. Шул хәтле безнең элемтә начар. Питрәч районында бөтен бакчаларда иң беренче проблема шул. Юл су проблемасы һаман да бар. Юл су безнең бакчада юк. Аллага шөкер, бездә юлны да ясадылар. Безнең дәүләт программалары бар. Алланың бергәненә шөкер, шуның белән безгә юлларны да ясадылар, безгә суларны да ясадылар, безгә насосларны да ясадылар. Аллага шөкер, безгә президент ярдәм итә. Шулык интернет булмау киресенчә уңайлыдыр ул. Киресенчә бакчага баргач, интернетсыз яшәү әйбәтрәктер дә. Хәтта сезнең менә бакчада шулай ниндирәк каршылыклар белән чыгышкан бар, ниндирәк проблемалар барып җитү. Әллә бакчага барырга теләгән кеше инде проблемаларны күрмиме ул? Минем Казанда да җирем бар, ләкин ул җир җитми миңа.
Мин үземнең туган авылымда, йортымда, нигеземдә йорт салып, менә шул бакчамны бакча итеп тотам, һәм шунда яшим җәй көне, гаиләм кайтып кына килә. Менә әйтәләр бит әле бәяләр дип, әллә бакчага барып дигән кеше юл булмау дигәннән. Бер вакыт Түбән Камада кунакта булганда, менә бакчага барып кайттык әле дип сөйләшәләр. Нәрсә сезгә нинди транспорт белән йөрисез дим. Юк, без җәяү генә барабыз. Бөтен кеше дә безнең бакчалар ди, шәһәр кырыенда гына без җәяү генә йөрибез диләр. Казан халкы инде каядыр Питрәш, Биектау тирәләре булса ерак дип зарланышабыз. Мәскәү халкы 2 сәгать электричкада, 2 сәгать электричкада бара бакчасына. Алар зарлап, менә шул теге шәһәр зурайган сайын аның ераклык мәсьәләсе кими бара торгандыр. Минем бакчам, мәсәлән, Казаннан 100 километр. Мин зарланмыйм, шул кадәр күнектем. Менә бүгендәге тапшыруга да шушыннан, шул бакчамнан килдем. Су сибеп килдем, чөнки иртәгә кайта алмыйм, күп итеп. Шуңа күрә проблема дип, без бит менә бүредән, этләрдән куркабыз, урманга бармыйча тормыйбыз. Проблема дип. Проблемага карамыйбыз, бакчачы инде ул җир эшкәрткән кеше җирдә булачак, җирдә казаначак һәм шушы үзенең җимешләрен. Менә теге яшьләр дигән сорау булды, яшьләр бакча белән кызыксынамы дип. Мин үземнең гаилә мисалымда әйтәм, мәсәлән, зарланып әйтүем түгел, минем балаларымның бакчада теге миңа кайтып әти, нишләп шул ул бәрәңгене бит инде аны сатып алсаң, дутшырак бит инде дип. Мин әниемә шулай дип аңлатып карыйдырым. Әнием исән вакытта. Әни, менә безгә кыйммәт кирәк төшә дип. Чөнки эшемдә тыгыз китеп тә. Демәк, бу яшькә барып җитәргә кирәк аналар өчен. Шулай булса. Җиргә күпме карт олыгайган саен җиргә якынаясың һәм ул бакча кирәк. Бакча минем өчен, миңа чит илләр яллары да кирәк, миңа бакча кирәк. Сезнең өчен үзәр бакча нәрсә ул? Безнең өчен бакча, менә хәзер инде шушы пандемия башлангач, без күбрәк бакчага төшә башладык та. Бакча дип инде йорт без салган инде, әле квартирада яшидек, чөнки мәктәп, садик якын бит инде. Шушы пандемия башлангач, бу безгә этәргеч булды, чөнки балалар 3 малай һавасыз тора алмый, алар безнең урам балалары дигәндә инде без теге гаджетларда утырмыйбыз, күбрәк саф һавада йөрибез. Шуңа күрә без күчтек тә, һәм шушы бакчада инде теге безнең әти-әниләр дә шалданып килә ул яшелчәләрне, әмма ләкин шушы юллар ябылгач, безгә этәргеч булды бакчаны зурайтырга, күбрәк ашытырган әйберләр утыртырга. Бәрәңгесендә утырттык пандемия вакытына, тавыклар да алдык, асрадык, чөнки вакыт күп, үлән күп, малайларның эше юк. Һәм инде шөгыль булырга тиеш балалар. Шөгыль булырга тиеш, бакчаны яңарттык, матурлаттык, теге матур калайдан түтәлләр ясаттык. В общем, безнең өчен бакча ул хобби. Ә менә бакчадан мул уңыш алып буламы, юкмы? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыру 23 июль бакчачылар көне уңаеннан җыелдык. Һәм фикерләрне һәм шулай ук инде әңгәмәне дәвам иттерер алдыннан әйдәгез бергәләп Азат Хусейновның да фикерен тыңлыйк. Аннары дәвам иттеребез. Миннән еш сорыйлар, нәрсәләр үстерәсез? Әйтәм, безнең бакчада күбрәк үсә чәчәкләр. Матур бит. Нәни матур күбрәкләр киләләр. Быел алма бик күп, быел алла бирсә була. Алма агачлар белән сыгып беткән алма тулган. Шия күп булды менә быел. Менә җәйге сортны җыйды инде, ә менә бу теге соңрак өлгерә торган кышкы сорт шия. Безнең Тифлис менә, Тифлисдә әлбәттә инде кыярлар, Аллага шөкер, быел күп кыярлар менә. Мат кышкара тузлар без әле. Күзгә виноград булачак. Быел җәй матур, җылы, эссе, иң рәхәт менә бассейнда ятырга. Тырык белән. Менә бит күреп торганыбызча, яшелчәләр, җиләк-җимешләрдә үсә, ял итәргә дә өлгерәләр. Димәк, Казанда яшәгән халыкка дип әйттек инде, шәһәрдә. Бу шулай ук күңел ягына менә әйттегез бит әле шулай пандемия вакытында өйрәнде дип. Шуннан да шулаймы? Һәм шул ук мәсьәләгә әйләнеп кайсак, Зәр әфәнде, икътисади яктан бакча тоту бүген отышлымы, юкмы? Аны инде бакчачылар үзләренең чыгымнарын санаучылар бик күп түгелдер. Чөнки менә кемдер ял итә, кемдер инде яшелчә үстерә бит. И мин нәрсәсендә күрәм моның икътисад өчен файдалы ягын. Менә бүген үзе әйтеп үттек, руслар әйтә, борщовый набор диләр бит, борщ пешә торган набор, теге чөгендер, аш чөгендер кишергә бәяләр бик сикерде.
Бу мин әйтәм инде спекулятив эшчәнлек нәтиҗәседер дип. Чөнки менә 75 сум ярты килограмм кишер кайчан әле булганы бар. 150 сум дигән сөт бер килосы. Шуңа күрә менә шәһәрдә яшәүчеләрнең күбесе бит авылдан чыккан. Менә Илфат әфәнде әйтте, үземнең туган авылыма кайтам дип, без дә шулай ук Балык Дисәс районы Ямаш авылына кайтып йөрибез. Әтияне Аллаһка шөкер исән, энекәш белән яшиләр. Менә шунда кайтып бакчада кайтуга бакчага чыгып китәм инде. Бакчада эшлим, яңа алмалар утыртам, яңа сорт җиләкләр утыртам. Әтиянегә ярдәм итәм дигәндәй каз бәпкәләр, үрдәкләре дә бар инде аның әйбәт. Исенлек саулык бисен аларга. Менә ул кешенең теге продовольственный проблема әйтәләр, азык-төлек белән тәэмин итү проблемасының бер чишелешедер. Әгәр дә шул бакчачылардан менә Казан тирәсендәге, Питрәш районындагы, Биектау районында һәм якын тирә районнарда кооперативларда булса, менә шул бакчачылык ширкәтләреннән җыеп алсалар кишерләрен, чөгендерләрен, җиләк-җимешләрен, алмаларын һәм башка җиләкләрен шәһәр халкына тәкъдим итсәләр, шәһәр кешесе дип әйтмим, шәһәр башлыгы меры буш урыннар булдырса, бит һәрбер бакчачылык ширкәте исеменәме или берничә бакчачылык ширкәте исеменәме алардан аренда хакында алмаска бернинди түләүсез бит кем тели шунда килә дә сата. Менә бу беренчедән миңа калса икътисадка бик ярдәм итер иде и шәһәр кешесендә азык-төлек белән тәэмин итәргә бер җай булыр иде. Уңайлы булыр иде микән Алмаз? Шуннан да менә кагаз эшен бүген бакчаларын теркәү, аннары бит әле кагыйдәләр дә бар. Мәсәлән, инде яңа төзелмәләр булса, анда бер ара киреп алган иде, үзгәрешләр, һаман теркәргә кирәк, үзгәрешләрне дип. Менә бу кагаз эше бакчачылык белән артык күп түгелме? Бакчачылык буенча хәзер дачный амнистияны тагын арттырдылар. То есть бакча җирендә иң уңайлы төзергә бернинди разрешениелар кирәкми, төзисең дә аннары оформлятасың. То есть бу яктан бик уңай, хәзер бакчаларда пропискага да киреп була. Әгәр ул башка районнарда булса, Казанда булмаса, аның налоглары да әзрәк. Күп кенә безнең күршеләр менә где-то 30% без дә шулай кыш көне яшәргә ният кылдык быел да. Чөнки уңайлырак. Юллар бар, юллар бакчада безнең Казан урамнарыннан чистартыла. То есть, безгә бу бакча түгел, шәхси йортка әйләнә инде кешеләрдән. Документлар буенча, налоглар буенча улар зынракча. Авыл җирлегендә мәшәкатьлерәк документлар мәсьәләсе. Мәсәлән, мин авылда минем әле законлаштырмаган, мин законсыз йорт төзегәнмен. Менә шуңа күрә бакчачылык ширкәтләрендә ул җиңелрәк дип беләм. Дачный амнистия дигән закон ул 2026 елга хәтлек озынайтылды. Әмма дә ләкин бу закон нигезендә 2018 елга хәтлек август айына хәтлек төзелә башлаган йортларны гына теге әйтәләр бит кат алып булмаган гади ысул белән рәсмиләштерергә була. Чөнки 2018 елдан соң йортлар төзи башлаган кешеләр алар рөхсәт алырга тиешләр иде. Муниципаль органнарга хәбәр итәргә тиешләр, алар йорт төзи башладылар һәм алар йортларын, дач йортларында шул ук вакытта бакча йортларындагы билгеле бер таләпләргә тиешле иттереп, туры китереп төзергә тиешләр. Әгәр дә ул таләпләрне үтәмәсәләр, аларның йортларын теркәмәскә дә мөмкиннәр. Шуңа күрә йорт төзелеп беткәчтән алар инде аны теркәүгә үзләре документларын бирергә тиешләр. Шуңа күрә монда ялгышмаска кирәк. 2018 елның августыннан соң төзелә башлаган йортлар өчен рәсми кагаз төзү турында. Менә шулай булды. Барыбер да бу мәсьәләне хәл итеп була, суд аша. Суд аркылы, ләкин йөрергә кирәк. Вакыт узарга. Бүген дәүләт һәм бакчачылар арасында ниндирәк мөнәсәбәт төзегән программалар бармы? Шулай ук менә бу мәсьәләләрне хәл итүдә дәүләтнең ярдәме бармы бүген? Бар. Дәүләт программалары менә мәсәлән минем бакча оешмасына мөрәҗәгать итте. Су башнясын ясадылар миңа дәүләт программасы буенча. Тагын ясадылар площадка ТБО. Дәүләт программасы буенча теге елны миңа электроэнергия буенча программа софинансирования. Бер өлешен без кертәбез, бакчачылар, 2 өлешен безгә дәүләт бирә. Сез үзегез мөрәҗәгать итеп чыктыгыз монда? Безгә булыша, безнең бар шундый оешма, ул Союз садоводов. Шул оешмага керсәң, алар сиңа бик булышалар, документларны да җыярга, сине барыбер кертәләр шул программаларга. Бөтен председательләр безне менә әйтеп киттеләр, 1000-гә якын безнең республикада бакча оешмалары. Шуңа председательләр белсәләр шул программаларны, программа софинансирования, дәүләт программасына, Союз садоводовка мөрәҗәгать итеп, шул Союз садоводов аша алар ул программаларга киреп теләгәннәрен алалар. Жуллар, сулар,
площадка ТБО, электроэнергия, бөтенсендә булышалар, Аллага шөкер. Бер нәрсә әйтеп китим әле. Менә дөрес әйтәсез, республика күләмендә 2 программа эшләп килде. Бүгенге көнгә хәтле 2010 елдан беренче программа ул бакчачылык ширкәтенә кадәрге юлларны төзекләндерү буенча, аннан соң су үткәрү, су китерү бакчачылык ширкәтенә, аннан соң югары көчәнештәге электролинияләрне китерү һәм инде су көнкүреш калдыклары җыю мәйданчыкларын төзекләндерү буенча. Икенче программа ул софинанслау программасы дип атала. Теге ярдәм финанслау. Хәзердә бардыр бит инде, хәзердә эшләп килә. Кызганычка каршы 31 майдан 2021 елның Татарстан министрлар комитетының карары нигезендә 410 карар ул бу 2 программаның да эшчәнлеге туктатылды. Туктатылу алга таба нәрсә булыр, әле билгеле түгел. Әмма дә ләкин шушы программа нигезендә республика буенча 1 миллиард, ялгышмасам 650 миллион сумга менә шушы ярдәм башкарылды. Без эләктек шул программаларга. Кемдер ләгеп калды, кемдер елмайды. Безгә бәхет елмайды. Хәзерге көндә 85 бакча председательләре 85 алар кеше менә шул программаларны көтәләр. Киләчәктә нәрсә көтә икән бакчаларны? Дилә, менә ничек уйлыйсың? Ниндирәк тенденция күзәтелер? Кеше сатып алырмы? Кешеләр нәрсә өчен йөрер икән? Бакчага үзгәрешләр булырмы ул? Әллә менә Илфат абый әйткәнчә, яшьләр аннары ниндер яшькә җиткәннән соң дип әйтик, мөнәсәбәтне үзгәртерме һәм ул барыбер менә ничектер шул бер әйләнә буенча барырмы икән? Алмаз, миңа калса, бу бакча ярату ул хезмәт яратуга барып тоташа. Мәсәлән, ни өчен гүзәлләр алар бакчага күчкәннәр? Чөнки аларның балаларын тырыш хезмәт сөйчән итеп үстерәселәре килә. Һәм менә керем ягыннан минем бер фикерем әйтелми калды. Безнең Мәскәү районында администрация ничек иткән? Нәкъ кеше йөри торган урында, әбекәйләр үзләренең кыярларын сатып утыра торган урында алар җайлаштырганнар. Әбиемнең түтәленнән дип атала торган шундый ясап куйганнар киштәләр. Шунда әбекәйләр чыгып утырып, үзләренең помидорларын, кыярларын сатып утыралар. Һәм мин журналист буларак алардан сорыйм: "Апалар, файдалымы, киреме бармы?" дип. Нәкъ тә лаек пенсия хәтле без монда кирем алабыз диләр. Әйтәм, пенсиягыз ничә сум соң? 13 мең. Һәм монда саткан әйбердә 13 мең. 10 ай эчендә ул була 130 мең. Теләгән тырышкан кеше хәтта шул җирдән дә ничектер кирем чыгара ала. Димәк, әле табыш алып, бакчаны финанс яктан да бик уңайлы һәм отышлы ясап була икән. Тагын менә Илфат абый, бәлки сез әйтерсез, киләчәктә тагын ниндирәк үзгәрешләр көтелә ала микән менә ул бакчачылык юнәлешендә? Бәлки ул бөтенләй башка юнәлеш буенча китәр, аны бәлки кемдер шул күңел ачу урыны итеп кенә калдырмасмы икән? Беләсезме, мин мәсәлән газон үстерүчеләр дә бар бит, чәчәк үстерүчеләр дә чәчәк. Газонның да чәчәкнең дә мәшәкате бик күп. Мәсәлән, түтәлгә кишер чәчәсең икән, аның эше 1-2 тапкыр утысың да, карыйсың да, су сибәсең дә, эше кимерәк. Теге яшелчә үстерүнең эше кимерәк. Мин инде авылда бакчамны бик күп алмагачлар, анда нинди генә агачлар, исемнәрен, сортларын да онытып бетердем, инде утырттым, әлхаман утырта торам. Шуңа күрә бүгенге шәһәр кешеләреннән сорашсагыз, бик күп кешеләр, менә минем күршеләрем бик күп шәһәр читендә йорт алып, җир алып, шунда йорт төзеп, фатирларын сатып, авылга китү ягын карый. Хәзер шундый тенденция халык, теге урбанизация түгел, билгеле бер вакытка җиткәч, киридән җиргә кайту. Әгәр дә дәүләт, хакимият шушы әйберләрне, сәясәтчеләр шушы әйберне дөрес юнәлешкә борсалар, ул бит инде файдалы, дәүләткә дә файдалы. Әгәр дә кеше җирдә казынса, әгәр дә пульт белән телевизор карап утырып, диван кешесе булмаса, җирдә казыну, мин мәсәлән, иртә белән сәгать 10-да җирдә чыгып китәм, әле мондай лампочка алдым. Маңгаема элеп, 11-дә 12-гә керәм, су сибеп, эшемне бетереп. Ләззәт аласың әлеге бөтен вакыйгалардан. Алмас, менә хәзер бәлки безнең тапшыруны караганнан соң бакчаларга теләүчеләр булса, беренче ратта документлар ягыннан нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк алданмас өчен һәм шулай инде барысын да дөрес башкару өчен. Бакчачылык элеккедән килгән һөнәр дип әйтергә. Шуңа күрә күп кенә яшьләргә бакчалар килепләгә нәселдән. Бу нәсел сорауларын килешәсездер, аларны тирәнтен өйрәнергә кирәк. Шулай итеп бакчаны алганда, димәк, без фатир алгандагыдан айрата булаларак без йортны да тикшерергә тиеш, иң мөһиме җирнең тарихын өйрәнергә тиеш. Кагазьләрдә менә ниндирәк проблемалар килеп чыга дип әйтик. Кагазьләрдә наследствога барлык наследниклар вступательные бар теге, татарча әйтәм инде, гафу итегез. Анда төрле сораулар була. Границалары куелмаган була ала. Кадастровый инженерларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу сораулар белән үзегезнең
мауга сыгыз килмәсә специалистларга менә белгечләргә мөрәҗәгать итсәгез, алар башкарып чыгалар инде ул арасында. Ансы ул яктан бүген җайлар нәтиҗә ясап әйтсәк, Илгизәр әфәнде, бакчачыларның бүгенге хәлен билгеләүдә нәрсә тасылып булып тора? Бакчачыларның бүгенге хәлен билгеләүдә икътисадның үсеше дәген билгеле бер дәрәҗәдә ачылып тора торганда. Аннан соң инде менә күп кенә проблемаларны дәүләт үзенең ярдәме белән башкарып чыкса, ул очракта бакча яратучылар дагын, анда ял итүчеләр дагын, анда үз мәнфәгатьләре өчен яшелчә, азык-төлек үстерүчеләр дагын, җиләкче үстерүчеләр дә артыр иде. Шуңа күрә җирне яратырга кирәк. Һәм ул бакча участоклары иң уңдырышлы җирләрдән булып бирелгән участоклар. Шуңа күрә кеше аны эшкәртә еллар буена аның уңдырышлыгын күтәрә. Шулай итеп ул табигатькә дә билгеле бер уңай йогынты ясый. Шуңа күрә җирне яратып, хезмәт итеп ял итәргә кирәк. Димәк, бүгенге тапшырудан аңлашылганча, бакча ул мул уңыш алу урыны да булырга мөмкин, һәм шулай ук ял итү урыны да булып торырга мөмкин икән. Барлык бакчачыларны да әлеге һөнәри бәйрәм белән котлап саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.